15 октябрдан 21 октябрга кадар конкурсның сайлап алу туры үткәрелде. Конкурста катнашу өчен 16 районнан 32 театраль күренеш тәкъдим ителде. Шулар арасыннан иң яхшы 9 коллектив йомгаклау финал этабында чыгыш ясады. Әлеге конкурс балалар күңелендә театр сәнгатенә мәхәббәт тәрбияләүне, укучыларның сәхнә осталыгын арттыру, татар театры тарихын өйрәнүне максат итеп куя. Саба районы балалар иҗат үзәге тарафыннан үткәрелүче бәйгедә Саба районы мәктәпләреннән тыш республикабызның башка районнарыннан да театр коллективлары катнашу аның дәрәҗәсен тагын да күтәрә. Быел инде безнең шушы Шәүкәт Биктимеров исемендәге театр конкурсы, балалар театр конкурсы 8нче тапкыр үткәрелә 12нче елдан. Быел һәр елдагыча 10 коллектив катнаша. Яңа коллективлар да бар. Мәсәлән, Балтач районыннан бар, Койбиштан бар. Яңа коллективлар шул ук Казан шәһәренең Приволжский районыннан һәм инде үзебезнең Саба районнары. Шулай ук шунда безнең инде чыгыш ясаячак. Һәм инде заочный этап буенча әйткән вакытта безнең әлеге конкурста катнашырга теләк белдерде 32 коллектив. Димәк, инде 32 коллективтан заявкалар килде. Аларның чыгышларын карадык без видеода. Һәм шуннан сойлап алынды менә бүген чыгыш ясаячак коллективлар. Һәм бүген быелгы тематикасы әйтеп китәсе килә инде. Тематикасы буенча Галиаскар Камал әсәрләрен сәхнәләштерәчәкләр һәм шулай ук инде Галиаскар Камал дәүләт театры сәхнәсендә куелган әсәрләрне дә сәхнәләштерәчәк быелгы менә шу чыгыш ясаучы коллективларыбыз. Финалга чыгыш ясарга килгән театр коллективларын Саба районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов сәламләде. Беренче булып Балташ гимназиясының Кыялый Тургай театр коллективы чыгыш ясады. Коллективның җитәкчесе укытучы һөнәренә, театр сәнгатенә чын күңелдән гашыйк башлангыч сыйныфлар укытучысы Алсу Хакимҗанова. Ул үзе дә шигырьләр яза, ләкин аны борчыган яклар да бар. Ул тел проблемасы. Спектакльләрдә уйнау өчен шын татарча сөйләшүче балаларны табу авырлаша бара дип үзенең фикерләре белән дә уртаклашты ул. Мин инде эшли башлаганнан бирле спектакльләрне беренчедән үзем яратам, икенчедән ул бит балаларны нәрсәгә өйрәтә инде? Менә комплексларыннан азат итә алаларны, кеше алдында сөйләшергә, үз фикерләрен әйтергә өйрәтә спектакль. Шуның өчен дип башлап җибәргән идем мин. Чөнки без үзебез бала чакта инде үз сүзебезне әйтә белми торган кешеләр булыбрак үстек бит инде. Шуның белән башлаган идем. Инде менә ничә коллектив бик күп урыннар алдык инде без. Шулай менә йөрибез инде балалар белән. Без ел саен төрле әсәрләр сайлыйбыз. Бу безнең 4нче класс. Һәм быел нәрсә эшләдем? Хәзер балалар русча сөйләшә. Менә русча минем ярты классым русскоязычный балалар. Аларга татарча өйрәтү бик авыр. Шунлыктан мин аларга ярты түгел, бер класска русча да спектакль өйрәттем. Татарча да өйрәттем бөтен класска инде. Алар хәзер инде кайда кирәк русча белән барабыз, кайда кирәк татарча белән барабыз. Менә 2 спектакль быелгы елда өйрәндек инде без. Театр сәнгатенә кече яшьтән үк гашыйк укучы балалар төрле рольләрне җиренә җиткереп башкарырга тырышты. Театрга, сәхнәгә булган мәхәббәт аларның уеннарында ук сизелеп торды. Анда рольгә менә керергә кирәк. Шунысы төрле рольдә башкарып чыгару ул һәр кеше өчен миңа кызыклы менә. Башка менә важный роль уйныйсың, второстепенный роль уйнап чыгасың анда. Менә шулар миңа кызык. Анда җыларга кушалар, килергә кушалар, менә җылаганда иң авыр менә шунысы. Шәүкәт Биктимеров исемендәге Республика балалар театр сәнгате конкурсында үзебезнең Саба районы мәктәпләре ел саен актив катнаша. Быел районның 5 мәктәбе финалга чыкты. Үз яшь төркемнәрендә Измәт Тимершек урта мәктәпләре, Саба гимназиясының театр берләшмәләре беренче урыннарны алды. Иң төп приз Гран-прига Казан шәһәренең Идел буе районы 16 номерлы татар-инглиз гимназиясының Нур театр берләшмәсе лаек булды. Конкурсны оештыручылар һәм жюри һәр театр берләшмәсенә ихлас рәхмәтләрен белдерде һәм аларның башкару осталыгын, әзерлек дәрәҗәсе яхшы булуын, шулай ук коллектив җитәкчеләренең иҗади кызыксынуларын билгеләп үттеләр.